Assalamu ala nabiyina Muhammed ve aleyhi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Halarınız nechek, yaxshimi? Alhamdulillah. Neshanchi kuni bu Ramazon oyini? 15. 15. Alhamdulillah. Yartasi bitdi. Mana hozir vaozni boshlaymiz inshaalloh. Endi mana bu Ramazon oyida biz tutamiz roza. Ramazon oyida biz bunda o'qiymiz namoz. Ramazon oyida boshqa izgiliklar da bor, sadaqa da beru bor, Qur'on o'qu da bor. Mana namoz turida aytasi kela, bunda qo'y bir hadislar kela, qo'y bir oyatlar kela namoz turida endi. Namozning ustunligi Alloh qo'shida endi namozning beyikligi Alloh taolo qo'shida. Biz Alloh taolo qo'shida bosib, nechik ravishda namoz o'qirga tegish bo'lamiz. Chunki namozning bor tishqi qiyofati biz onu basıp, onda namaz okuyuz, endi elham okuyuz, bu gele biz secde kılabız, bu tıştağı bulan kıyafeti var, iştegi tağın, işteligi bunun. İmnamıda hadisler kile, namaz turunda kimdir? Mesela namaz okara vakitim yok diye beyten, şişi var diye beyten indi. Amında Muhammed Peygamber sallallahu hadisi kile, Allah Teala eytti kutsi hadiste. Allah Teala şöyle diye beyten, ey adam balası, bu Allah Teala eytti şöyle diye. Üç vaxtını mena ibadat qılğa bağışla. Көңелеңне байлык хисе белән тутырмын ди. Менә без бөтенебез телибез бай булырга. Әмма безнең күңел бар. Бай булсак та күңел мискин булырга может. Аманда Аллаһ Таала әйтә: "Эй адам баласы, үз вакытыңны миңа гыйбадат кылга багышла, күңелеңне байлык хисе белән тутырмын ди. Һәм синең факир булудан туктатырмын ди." Әгәр дә кеше намазга бassa, бу имеется в виду күңел байлыгы. Теге матди яктан түгел, күңел байлыгы. Әгәр дә син миңа гыйбадат кылмасаң, менә нәрсә дип әйтә, әгәр дә намаз укымасаң идеме, ике кулыңны эш белән тутырмын ди. Һәм сине факир булудан туктатмам. Ягъни кеше күңелдә факир була икән. Әгәр дә кеше намаз укымаса, хәтта бай булса да, күңеле аның мескен икән. Мухаммед Пәйгамбер саллаллаху әйтә, иң бай кеше дие, Аллаһ Таала биргән байлыгына канагать ди, иң бай кеше булырсың ди. Әгәр дә син Аллаһ Таала биргән байлыгына канагать икән, иң бай кеше булырсың. Безнең монда әлхәмдүлилләh менә Россиядә бүгенге көндә алай ук мискинлек юк дип әйтәбез. Мулда яшибез, менә ашлар үткәрәбез. Ризыклар күп монда. Әмма күп кешедә нәрсә җитми, күңел тынычлыгы җитми. Күңел тынычлыгы җитми, аны аласы, менә Аллаһ Таала әйтә, намазга бас ди, күңелеңне ди, байлыгы белән тутырмын ди. Менә хадис бар шундый. Анда шулай итеп Аллаһ Таала әйтә, эй адам баласы, мин сине үземә гыйбадат кылу өчен баракка китердем ди. Шуңа күрә уйлап йөрмә, уйнап йөрмә. Сине ризыкландыруны мин үз өстемә алдым. Шуңа күрә ризык артына чабып интекмә. Мине эзлә, һәм син мине табарсың. Әгәр дә син мине тапсаң, бөтен нәрсәне тапкан булырсың. Әгәр дә инде син мине читтә калдырсаң, бөтен нәрсәне югалткан булырсың ди. Һәм мин синең өчен бөтен нәрсәдән дә сөеклерәк булырга тиеш ди. Ибн Кәсир 5-нче том 696-нчы биттә алынган бу хадис. Менә Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә, эй адам баласы, инде нәрсә ди, мин сине үземә гыйбадат кылу өчен баракка китердем ди. Бу нәрсә дип атала, моны хадисен дә соңнара кирәк. Бу эшләмәгез дигән сүз түгел. Нәбар Мухаммед Пәйгамбер саллаллаху бер кешенең кулын күтәреп, мазольны күреп тә әйтте, менә бу кулны ди, Аллаһ ярата һәм аны ишесе ярата ди, саллаллаху алейһи ва саллям. Yani Allah Teala işlegen kişini yarata. Namında dürüst onlara gerek. İşini işlep namazını kaldırı dürüst bulmay. Çünkü Allah Teala bizni iş için yaratmadı. Rızık için yaratmadı. Bizni yarattı Allah'a gıybedet kılsınlar için. Mene, mındaydı Allah Teala bizden gıybedet kılığını küp sıramay. Gününe 5 takvar namaz. Bir namaz indi ol 5-10 minut ala mene farz deyip aytamiz. Şitay bir saat kite bizning kununa indi. Bütün namazını şisak. 24 saat içinde 1 saat Allah'a bağışlayız. 23 saat biz özümüzniki indi.
Шуңар да без вакытыбызны кызганабыз Аллаһ Тәгаләгә бирегә. Менә Аллаһ Субхану Тәгалә безгә күпме ризык бирде. Күпме безгә нигъмәт бирде. Һаман да биреп тора, әлхәмдүлилләh. Biz Аллаһ Тәгаләгә вакытны бирүне кызганабыз, бер генә сагать булса да бирмибез. Аллаһ Тәгалә әйтә, намазга бассан ди, менә күңелеңне байлык хисе белән тутырырмын ди. Намаз укымасан ди, күңелең факир булыр ди. Күңел факир булгач, кеше күңеле белән мискин була, ул бәхетсез була икән. Ул бәхетле була алмый. Дәвам итәбез. Шулай ук Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу хадисендә килә. Абдуллаһ ибн Гамр шулай диде. Бер көнне Мөхәммәд саллаллаһу намаз турында искә төшерде һәм әйтте: Кемдә кем 5 вакыт намазны даими укыса, кыямәт көндә аңа нур була, дәлил һәм котылу булачак. Кемдә кем аны даими укымаса, аңа нур да, дәлил дә һәм котылу да булмаячак. Кыямәт көндә ул Карун белән бергә булыр, Фиргаун белән бергә булыр, Хаман һәм Убайя ибн Халаф белән бергә булачак ди. Бу хадисне Ахмад хадисне китерә. Ягъни хәзер шушы хадисне анатам иншаллах. Менә Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, кемдә кем 5 вакыт намаз даими укыса, кыямәт көндә аңа нур була. Монда кыямәт көне дигәндә күп аятларда килә, Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, кыямәт көне булачак ди. Кыямәт көне әзерләнегез ди. Ягъни кыямәт көне Аллаһ Тәгалә безне үлгәннән соң терелтә. Без кабердән чыгабыз. Күп аятларда килә ул. Чөнки кыямәт көненә дәлилләр бик күп. Коръәндә дә Аллаһ Тәгалә күп аятлар китерә. Булай үзебез уйласак та, кыямәт көне булачагына дәлилләр бик күп. Мәсәлән, арабызда кешеләр үлеп китә. Арабызда кешеләр үлеп китә, без бит алар белән чырашырга телибез бит, шулай бит. Арабызда әти-әни үлгән, безнең әби-бабайлар үлгән, кемнәр балалары үлгән. Безнең бит алар белән чырашырга тели безнең күңел. Андый көн булачак, чырашу көне ул кыямәт көне булачак икән, иншаллах. Үлгәннән соң Аллаһ та безне терелтә. Ул беренче дәлил. Икенче дәлил. Бу дөньяда күрәбез 100% гаделлек юк. 100% гаделлек юк. Кемдер Аллаһ Тәгаләне гаепләргә маташа, кая ул Аллаһ Тәгалә нишәп күрмиме дип әйтүчеләр дә бар. 100% гаделлек булсын өчен Аллаһ Тәгалә теге дөньяны баракка китерә, кыямәт көне була. Менә анда уже 100% гаделлек булачак. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, кешеләр арасында гына түгел, хайваннар арасында да булачак ди. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, мүгезсез сарык ди, мүгезле сарыкны уч алачак ди кыямәт көндә ди. Чөнки бу дөньяда мүгезсез сарык, мүгезле сарыкка каршы тора алмаган, аны мүгезе булмаган. Кыямәт көндә 100% гаделлек булсын өчен Аллаһ Тәгалә кыямәт көндә алар арасында да шундый гаделлек итәчәк. Бер-берсе белән уч алачак, ягъни бахилләшәчәкләр дип әйтәбез инде. Монда тем более кешеләр арасында. Кешеләр арасында 100% гаделлек булсын өчен Аллаһ Тәгалә кыямәт көндә анда итәчәк. Безнең хакларыбыз бар Аллаһ каршында, бар Аллаһ хакы, бар кешеләр хакы. Иң өстен Аллаһ хакы булып санала. Аллаһ хакы Аллаһка тиңдәш кылмау, Аллаһка гыйбадәт кылу. Аллаһның хакы безгә безне газапламау. Әгәрдә без бу дөньяда Аллаһ Тәгаләнең хакын үтәсәк, намаз укысак, Аллаһка тиңдәше кылмасак, Аллаһ Тәгалә безне теге дөньяда газапламый, иҗмакка кертә иншаллах. Шулай ук ураза тотуда Аллаһның хакына керә. Намаз укуда Аллаһ Тәгаләнең хакына керә. Закат түләүдә Аллаһның хакына керә, хаҗ кылуда Аллаһның хакына керә. Яндары кеше хакы бар. Кеше хакларының зурлары булып санала әти-әни хакы. Ир хакы бар, ханының хакы бар, балалар хакы бар, туганнар хакы бар, күршеләр хакы бар. Эшкә йөрисең, эштә синең хакың бар. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә һәрбер хакны теге дөньяда сорашак иншаллах. Менә бу зурларның иң зурларның берсе булып санала, Аллаһның хакы бу намаз укый инде. Намаз укыган кешегә Аллаһ Тәгалә вәгъдә итә иҗмакка кертергә.
Muhammed Peygamber sallam hadisinde kile kim 5 vakit namaz okuyken kıyamet günde alıp kile Allah da vaqda ite şuşu kişini cemaqa kirtirge. Eğer de namaz okumayken vaqda kılmay. Dili cemaqa kirtadi, dili tamuqqa kirtadi. Ne için namaz şunday zor orunga koyulgan miken? Ne için Allah karşında ol bek zor orunda tura? Allah Teala bizge nimetler berdi. Göz göre bizning quloqlarimiz eshite, bizning oyoqlarimiz yeri bizning. Biz bu turmuşda yaşaybiz, bizge Allah ta hava berdi, sulaybiz. Quyosh var, quyoshning nuri var, quyoshning jilisi bizga tusha. Bu bütün Allah Teala'nın nimeti. Qor var, bu Allah Teala'nın nimeti. Yomg'ir yog'adi, bu Allah Teala'nın nimeti. Rizq var, bu Allah Teala'nın nimeti. Allah Teala bizge bir-birimizge rahimlilik saldık, bu Allah Teala'nın nimeti. İşteki bulgan ağzalar var, ul avtomatik işley. Bu Allah Teala'nın nimeti. Uylab qarayıqalı, mine bizim var iki türlü maşina indimi? Var tege mexanika, qul bilan onu переключайтабыз скоростьларны. Бар автоматика indi. Автоматика joyli. Gazga gana basabız, tormozga basabız, onda onday narsa ishlasi yo'q. Amanda indi o'zing skorostni itasin ham boshqa indi. Amanda o'ylab qaraylik, kishining kuylangan organizm avtomatika. Bizga agarda Alloh Taala knopkalarga bo'lsagina qo'ysa, indimi biz dunyoda yashay olmas edik. Mana aşağını aşaybız. Aşağı kite anda bo'linib bitindi, turli yoqlarga qo'yadir. Menda bizning muskulatura kite qo'yadir, ul tizakka kite qo'yadir, sidikka ham boshqa. Agarda knopkaga bossak, menda tizakka deb, menda sidikka deb, menda ham boshqa, biz dunyoda nishga yashar edik. Yashay olmas edik. Bizning kuylangan avtomatikaga aşaybız o'zi yo'lin bila. Qo'yat deganda kite, menda kite deganda kite. Bu Alloh Taolaning ne'mati tugilmi? Bu Alloh Taolaning bek zo'r ne'mati. Mana shu ne'mat için biz Alloh qarshısında shukr etirga tegish. Shukr etu bilan ol imanni namoz o'qu kunini 5 vaqt namoz. Kimdir ayta, masalan, namoz o'qisam yana narsa bo'laydi deb. Birinchidan Alloh Taolo bizga shu xatda ko'p ne'matlar berdi. Biz ne'matlar uchun shukr etamiz namoz bilan. Namoz o'qidik, biz Allohga rahmat aytdik. Namoz o'qidik, rahmat aytdik shuni bilan. Roza tutamiz, biz Allohga shukr etamiz salomatlik uchun. Alhamdulillah. Onun için bizge Allah da ecrin yazar. Tegi dünyada icmaqqa kirti inşallah Teala. Nögerde kişi Allah Teala'ga rahmetler etse bu dünyada nese bula anar Kur'an'da vaqda kile Allah Teala'nın. Dünyada ok Allah Teala nese deyip ete. Mena şükür etseniz de men sizge nimetler isteyim dey. Nimetler istele. Mena bizning nimetlerimiz var. Aytik, mena yurtda yaşaybiz, ol boylik nimeti deb aytamiz. Mashinada yuribez, munchada shobinamiz, kirinamiz, bu Allohdan bergan ne'mati. G'olimlar aytadilar, maddiy yoqdan ala bu tuban dagi bo'lgan daraja ne'mat. Ondan üstünrek kela şuşu malning barakati kerak bitadi. Barakati bo'lmasa, nega foyda bor sening şuşu yurtda yashawing, şuşu yurtga kirasing kelmaysening, ko'ngling tinish tugil, bolalarning barakati yo'q. Bolalar bilan izg'ishda, onda talashda, xotinim bilan yaxshi muomalada tugil. Bu barakatsiz. Allah üstünrek ne'matlar bor, Alloh Taolo barakatini beradi. Namoz o'qisan. Sening xulqing tuzala şunun orqali namoz o'qisan. Sening bolalarning xulqi tuzala shu namoz o'qisalar, tag'in zo'r ne'mat baroqa kela. Bolalaring bilan yaxshi muomalada yashay boshlaysan. Andari salomatlik ne'mati bor. Ul istela inshaalloh namoz orqali salomatlik ne'mati. Andari ko'ngil tinchligi ne'mati bor. Ko'ngil tinchlik ne'mati onu sotib olib bo'lmay aptekada. Onu vrachda senga yoza olmay bir narsada. Bir ne psixologda senga onu bera olmay. Ko'ngil tinchlik ne'mati ol Allohning qo'lida ekan. Onu eshik niye bo'lsa, onda tovush eshitadi. Ko'ngil tinchligi Allohning qo'lida. Namozga bossak, Alloh Taolo namoz orqali kishiga ko'ngil tinchligi beradi. Qo'y vaqtda biz ko'ngil tinchligini sezmaymiz namoz o'qiganda da. Ni sababli? Shulay, chunki bizning namozning bor ishtaligi. Biz tashqi qiyofati bilan namoz o'qiymiz. Ishdagi o'y bilan, biz fikr bilan ala qo'yda yuribmiz. Namozga biz ketiramiz tanni, o'y fikr bizning ortda qoladi.
Менә әгәр дә без тәм белән генә түгел, күңел белән дә намаз укысак, Аллаһ Тәгалә безгә күңелгә тынычлык бирә икән, рәхәтлек бирә намазда. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу еш әйтә иде Билалгә, әйдә азан әйт, намазда ял итик әле дип. Менә Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу намазда ял итә торган булган. Biz дә намазда ял итәргә ял итсәк, иншаллаһ ва алейкумсәлам ва рахмәтуллаһ. Намазда без ничек ял итә алабыз? Менә хәзер ул турында хәзер тема булачак. Намазны хушук белән уку дигән. İslam dinində ən zor ғибадәтнең берсе булып санала 5 вакыт намаз уку. Дисәктә ул кеше белән Аллаһ арасы бәйләүче илемтә булып тора. Сөйләшмәсәме? Менә дисәктә намаз Аллаһ белән кеше арасында илемтә булып тора. Әгәр дә кеше намаз укымаса, аны белән Аллаһ арасында илемтә юкка чыга. Намаз ул без Аллаһ белән илемтәгә керәбез. Шунча Аллаһ таләп иткән, намаз укыгыз ди, ул сезне начар эшләрдән тыя ди. Ягъни намаз укый икән, аракы эчә алмый кеше. Намаз укый икән, урлый алмый кеше. Намаз укый икән, гайбәт сөйли алмый кеше. Сөйли алмый. Аны нишәп безнең гайбәтләр чыга. Ни өчен кайбер кешеләрдә гунахлар эшли башлый, намаз укыса да. Чөнки аның Аллаһ белән илемтә начар. Намаз укый ул тышкы кыяфәте белән, эчтәлеге намаз юк. Аллаһ белән илемтә начар. Безнең илемтә ничек баракка китерергә эчтәлеген? Дә шу анда дәше килә иншалла, без аны үтәрбез. Аллаһ Тәгалә намаз укуның сәбәбен анатып шулай ди. Иннани ана Аллаһу ла илаха илля ана фa'будни ва қимис салата ли зикри. Таха сурәсе 14-нче аят. Аллаһ Тәгалә тәдрисәктә мин ул Аллаһ, миннән башка гыйбадат кыларга лаеклы бер зат та юк. Миңа гыйбадат кыл һәм мине искә төшерү өчен намаз укы. Таха сурәсе 14-нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә. Менә Аллаһ Тәгалә әйтә, мине искә төшерү өчен намаз укы ди. Менә димәк, шушы намазга баскач без Аллаһ Тәгаләне күңел белән дә искә төшерәбез. Аяттан анашылганча без намазны Аллаһны һәр вакытта да искә тоту һәм аны улылау өчен укыйбыз. Бүген көндә намаз укучыларның саны арта, ләкин намазның сыйфаты түбән дәрәҗәдә. Шунлыктан Аллаһ каршында намазның сыйфаты хушу халаты белән укуга карап бәяләнә. Хушуксыз укылган намаз җансыз тән кебек. Мисал хушук. Хушук син намаз укыганда русча әйтмешли сосредоточенно намаз уку. То есть син намаз укыганда уйлыйсың, нәрсә турында уйлыйсың син? Намаз турында уйлыйсыңмы, или сиңа башка уйлар китерәме? Башка уйлар монда шайтан кертә. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, намазга баскач кеше ди, шундай шайтан килә ди, аны исеме Ханзаб. Ул төрле уйлар китерә ди. Ул просто уйына китерә. Кеше шушы уйны да үзе уйлап җибәрә инде дәше. Именно бу уйлап җибәргәч кеше оныта тошлы намазда басып торганын. Шушы намазда булган ләззәте югала. Шушы намазда булган савабы югала моның. Намаз укыды, но ләззәт алмады. Менә җәннәткә кергәч, җәннәттә иң зур ләззәт була, нинди? Аллаһ белән сөйләшү икән, Аллаһны күрү. Җимакка кергәч, кемдер анда Аллаһ белән айга бер сөйләшә, кемдер елга бер, кемдер көн сайын сөйләшә дип килә. Күпме изгелек инде. Изгелеге күбрәк булса, Аллаһ Тәгалә белән күбрәк сөйләшер. Аллаһ Тәгалә белән сөйләшкәч, Аллаһны күрү белән җимактагы булган бөтен ләззәтне онытырсың дигән. Иң зур ләззәт Аллаһ белән сөйләшү икән, аны күрү. Бу дөньяда без Аллаһ Тәгаләне күрә алмыйбыз. Бу дөньяда без Аллаһ белән сөйләшә алабыз намазда. Намазда Аллаһ Тәгалә безгә җавап бирә икән күктә, өстә. Әгәр дә без әйтәбез әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин, бөтен мактау Аллаһка, галәмнең Раббысына, Аллаһ Тәгалә күктә, өстә әйтә икән, минем кулым мине бийекләде ди, мине мактады ди. Аллаһ Тәгалә безгә җавап бирә, но без аны ишетмибез, җавап бирә намаз укыганда. Birinci өлеше әлхәмнең без Аллаһ Тәгаләне биеклибез, мактыйбыз. Икенче өлеше килә уже дуга.
İhdina sıratal müstakim, bizim туры yoldan алып бар. И Аллаһ Тәгалә әйтә анда, минем кулым нәрсә сорады ди, аңар шулар булыр ди. 5 вакыт намаз укыган кешегә Аллаһ Тәгалә бирә туры юлны, хидаятны, тәвфикны. Именно бу хидаят, тәвфик була иң зур бүләк Аллаһ Тәгалә кемгә бирә, иң зур бүләк ул менә бу иң зур нимәт ул хидаят. Ул байлык та түгел, ул сәламәтлек тә түгел. Да ул байлык зур нимәт, сәламәтлек зур нимәт, но иң зур нимәт Аллаһның юлы. Әгәр дә кеше чыннан да үзенең күңеле белән, чын күңелдән рахатланып намазга баса ала икән, но бу Аллаһ ачты моңар. Аллаһ ачты белеп торыгыз, сиңа Аллаһ Тәгалә зур бүләк бирде. Син һәм Аллаһка рәхмәтләр әйт. Әгәр дә рахатланып, синеп монда ифтар үткәрәбез икән, бел, бу Аллаһ сиңа ачты. Аллаһ та һәрбер кеше моны ачмый. Потому что изгелектә ләззәт алу моны Аллаһ ача. Изгелекнең ләззәте бар аның. Изгелекнең ләззәте бар. Мәчеткә килеп намаз укып ләззәте бар. Намазның ләззәте бар, ураза тотуның ләззәте бар. Менә бер искә төште бер хәзрәтнең вагазы. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу вакытында бит инде сахабалар яшәгәннәр. Сахабалар ул Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу күргән кешеләр, иман китергән кешеләр һәм иманда үлгән кешеләр инде. Бу сахаба дип атала. Кем Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу күргән. И сахабаларның берсе, була бер өлкән яшькә җиткән сахабасы әйткән, үзенең улына насихат биргәндә: "Эй улым, мин инде өлкән яшькә җиттем. Дөньяда күп әйбер күрдем, күп нәрсә. Әмма дөньяны ди мин 3 нәрсә өчен генә яраттым ди. Без дөньяны ләззәт, менә бу дөнья ләззәте өчен генә яратабыз обычно бит инде. Моны сахаба нәрсә дип әйтте? Беренчесе, мин дөньяны яраттым ди, намаз укыганда маңгайны сәҗдә урынга куяр өчен яраттым ди дөньяны ди. Намаз укырга яраткан. Менә без намаз укырга яратабызмы? Моны әлбәттә Аллаһ ача. Әгәр дә без намаз укыганда ләззәт сизәбез, моны Аллаһ ачты, әлхәмдүлилләh. Аллаһка шөкр итегез. Икенчесе, мин бу дөньяны яраттым ди, гыйлемне кеше белән бергә утырып, аның гыйлем алуны ди. Өченчесе, мин дөньяны яраттым ди, ураза тоткан вакытта ди, сусауны яраттым ди. Потому что бу сусау Аллаһ ризалыгы өчен. Менә без ашамыйбыз, эчмибез. Әле мондый көндә сусау андый дәрәҗәдә түгел. Аны җәй көне күбрәк анда сушасы килә бит инде. Менә бу нәрсә дип әйткән, сусауны яраттым, чөнки Аллаһ кашында бу иң зур саваплы булып санала. Чем күбрәк кеше интегән ураза тотып, безгә Аллаһ та кушмый интегергә инде. Наоборот, җиңеләйтергә куша. Но кай вакытны кешеләр интегә туры килә. Мәсәлән, Юсуф хәзрәт Дәүләтшин бер вагазында сөйли, Совет заманында, бит инде 50 ничәнче елларда булган микән, белмим анысы, бер бабай сөйләде ди, 70 яшьлек бабай. Ул бер 10 еллык или 20 еллык вагаз сөйләде ул хәзрәт инде. Ул әйтә, ул вакытта ди, һәрбер кешегә 40 сотый бирделәр ди, урак урарга инде. Анда басуда. Сез аны күбрәк беләсез инде. Хатын кызмы син, ират кешеме син, һәрбер кешегә 40 сотый. Яны урак белән чыгара тиеш, син урап чыгарга инде. И несмотря на это, ди, алар бөтенесе басаны ураза тоттылар ди. Уразаны калдырмалар ди. И миңа ул вакытта бабай сөйли дип әйтә, 10 яшь иде. Миңа бер теге ат белән, мәсәлән, вазифа йөкләделәр ди. Ат белән повозка алып барып, анда бочкага су алып килә идем ди мин аларга ди. Шушы ат белән. Алар шушы суны ичмиләр иде, просто кыйналар ди иссидә. Чөнки самый теге иссе вакыты июль ае, пешәнсте. Шиди алмаганнар инде, ураза тотканнар. И миңа бирделәр бер түтәйне дип әйтәне, 30 яшьлек бер хатын кызны. Шушы 30 яшьлек хатын кыз ураза тотып, шушы иссидә агыны югалткан икән. Яны уйладылар инде, үләр инде бу дип, миңа тиеп җибәрделәр ди. Аны югалткан, аныңа килми. Мин аны алып кайттым ди. Мин хәзер үлим ди, моны хәзер абзарга алып төштәм суык җиргә. Үлсә шунда мин аны алып менә алмыйм бит инде. Алып барып куйдым ди абзарга. Суык җиргә инде. Аныңа килде ди.
Аныңа килде дә дие, тизрәк шапты дие басуга дие. Кире урак белән урарга инде. Менә элек безнең әби бабайлар иманнары көчле булган. Уракта урганнар, эссе дә булган, әмма уразаны да калдырмаганнар. Чөнки аңлаганнар, әле бу дөнья түгел, ахиратта бар әле. Бу дөньяда да эссе, ахиратта тагында эссегрәк булачак ураза тотмасан. Аллаһның газабы булачак бит. Алар аңлаганнар, шул сәбәпләр уразаны тотканнар, һәм эшне дә калдырмаганнар. Бу көндә ураза тоту бик җиңел. Нәрсә син эссе көннәрдә тотсаң да, машинада барасың, спокойно можешь кондиционер включайтып анда барырга, сиңа эссе булмый. Эссе җилләрдә булды, мәсәлән, Саудовская Аравиядә индеме, эссе. Анда 40 градус, 30 градуста була, 45 градуста була күләгәдә. Ураза тотырга җиңел, ни сәбәпле? Потому что кругом кондиционерлар куелган анда. Помещение красен, кругом кондиционер, салкын, әлхәмдүлилләh. Мөмкин дә ашарга да проблема юк. Менә бер хәзрәт тоже вагазда сөйли. Ничәдер ел элек тоже Саудовская Аравиядә, видимо, анда передача бара инде телевидениеда. Янда телефоннан сораулар бирәләр инде теге ураза буенча. Янда гыйлемле кеше, шейх инде, сорауга җаваплар бирә. Бер Африкадан шалтырата ди бер кеше. Әйтә ди. Безгә ураза тоту фарыз түгелдер ди. Наверное, дип сорау бирә инде. То есть фарыз дигән сүз мәҗбүри түгелдер ди. Шейх әйтәнчә инде фарыз түгел, инде мәҗбүри түгел. Бөтен кешегә фарыз бит. Монда Куръанда язылган. Анда только арткан кешеләргә генә фарыз түгел, сәфәрдә булган кешеләргә генә фарыз түгел инде. Мәҗбүри түгел. Теге кеше сөйләп бирә. Безнең ди сәхәрдә дә ашарга бер нәрсә юк ди. Ифтарда да ашарга бер нәрсә юк ди. Безгә нишәргә ди? Шейх передачада җавап җибәрә ди, шунда ди. Җавап бирә алмый, ничек җавап бирә алмый? Уяп караса, безнең ашарга сәхәрдә дә тулы, ифтарда да тулы, әлхәмдүлилләh, шөкер итәргә кирәк. Аллаһ Тәгалә әйтә, менә шушы нимәтләргә шөкер итсәгез, ди, нимәтләрне үстим ди. Шөкер була ул, менә бу намаз уку, ураза тоту. Менә Ахмад Хади Максуди үзенең китабында яза, Ибадат исламиядә безнең тәннең зәкаты бар ди. Тәннең зәкаты ул намаз уку ди. Безнең сәламәтлекнең зәкаты бар ди. Сәламәтлекнең зәкаты ул ураза тоту ди. Нәрсә ул зәкат? Ул өлешен чыгару. Менә Аллаһ Тәгалә без бай кешеләргә байлык бирә индеме? Шушы байлыктан ул өлешен чыгарырга тиеш мискиннәргә. Гышыр бар, мәсәлән, бәрәңгедән уннан бер өлешен гышырын чыгарабыз. Балның уннан бер өлешен гышырын чыгарабыз, мискин факирларга бирәбез, Аллаһ ризалыгы өчен. Аны өчен Аллаһ Тәгалә безгә нимәтләрне өсти иншаллаһ. Тәннең өлешен чыгару ул намаз уку ди. Сәламәтнең өлешен чыгару ул ураза тоту ди. Чөнки сәламәт булмаган кеше ураза тотмый. Аллаһ Тәгалә әйтә, ураза тотмый ди, ул башка айларда тота ди. Башка айларда тота алмый икән ди, ул фидия түләй ди. Бер көн бер мискин ашата ди. Менә монда Аллаһ Тәгалә әйтә, миңа гыйбадат кыл һәм мине искә төшерү өчен намаз укы ди. Тоха сурәсе 14-нче аят. Аяттан аңлашылганча без намазны Аллаһны һәр вакытта да искә тоту һәм аны уллау өчен укыйбыз. Мәсәлән, бер хәзрәт вагазда сөйли индеме? Вагазда сөйли тоже. Безнең күрше бар ди, Казанда дип әйтә инде ул. Аны малае беренче класста укый. Иртә белән дә уятып, саат 6-да уята ди. Алып бара Лидой дворецка, хоккей уйнап тора ди, саат 7-дән инде. Хоккейдан соң алып бара мәктәпкә ди. Менә бит әйтә, оказывается, иртә белән торгызырга була баланы. Хоккейга уята. Намазга без кызганабыз баланы уятырга. Ну ярар, ди, ул хоккей уйный, ул көчле була инде, ул анда грамоталар асылынып тора, анда аны мактыйлар инде ди. Үсә бу, үскәч, 20 яшьне үткәч, бер вакыт гарантия юк, что ул наркоман булмый, исерек булмый. Гарантия юк. Андары шушы наркоманнан чыгарыр өчен күпме акчалар түгәргә кирәк. Аллаһ Тәгалә әйтә бит, 7 яшьле намазга ират баланы ди, 10 яшьтән уже мәҗбүри аны укыттыр ди. Пожалуйста, уят аны намазга. Күп нәрсә сорамый Аллаһ Тәгалә. Андары 20 яшь тулгач ул наркотикка ул кулы сузылмаячак аны. Чөнки Аллаһтан курка ул.
Ул теге начар компанияга эләкми, ул чөнки Аллаһтан курка. Намаз укучылар белән бергә булачак ул анда. Ул аракыга кулы сузылмый аны. Теге бер хәзрәт тоже вагазда сөйли, бер вакыт ди, бер батырны очраттым дип әйтә инде. Теге Сабан туйларда һәр вакытта да батыр калган инде, көчле булган. Ничәдер еллар үткәч инде шушы батырны очратам ди, исерек булды. Мәйтәм, син бит батыр, кешеләрне җиңдең, нишәп шундый хәлгә төштең дип әйтәм ди. Ул әйтә, мин кешеләрне җиңә алдым ди, көрәшчеләрне, әмма бу шешәне җиңә алмадым ди. Ни сәбәпле җиңә алмый? Да ул физик яктан көчле, но рухи яктан көче юк моның. Рухи яктан көч булсын өчен кирәк намаз укыра, ураза тотара, бу рухи яктан көч бирә икән. Менә аны мин сезгә сөйләдем, галимнар әйтәләр, ураза тотуның 3 файда тапканнар. Беренчесе рухи файда бар, икенчесе җәмгыятькә файда бар, өченчесе сәламәтлеккә файда бар дип әйтәләр галимнар. Ураза тотуның рухи файдасы нинди? Ул сабырлыкка өйрәтә кешене. Ул тақвалыкка өйрәтә кешене, тақвалык Аллаһтан курку хисе барырга килә. Монда бит инде ураза тоткач, кеше ашау эчүдән тыела. Аны беркем күрмәй бит, шулай бит. Аны Аллаһ кына күрә, ул аны аңлый. Ул может теге кешеләргә күрсәтми ашарга. Но бит ашамыйбыз ни өчен? Потому что Аллаһ бит күрә. И шуның аркылы аның Аллаһ Тәгаләдән курку хисе арта. Ул беренчедән. Икенчедән, ул сабырлыгы тәрбияләнә. Өченчедән, бой да ураза тота, мискин да ураза тота. Бой мискиннең хәлен аңламый, потому что ул ач булганы юк. Бу ураза тоткач, әзрәк ач булгач, мискиннең хәлен аңлый, и күбрәк мискиннәргә, факирларга ярдәм итә башлый. Менә бу рухи файдасы нинди зур. Җәмгыятьнең файдасы. Ул мусламаны арасына бердәмлек кертә, араларына татулык кертә. Менә ифтарлар үткәрәбез. Аллаһның рәхмәтләре яусын сезгә ифтар үткәргән өчен. Аллаһ Тәгалә сезгә бик күп әҗерләр аны өчен бирдесен. Бәла казадан сакласын. Амин. Я Раббым Алла. Күп итеп сезгә нимәтләрен бирсен. Чөнки ифтар үткәрү ул зур гыйбадәт булып санала инде. Ул зур гыйбадәт булып санала. Чөнки без ураза тотучыларны ашатабыз. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям кем ач кешене ашата икән, Аллаһ Тәгалә җимакта аны ашатыр ди. Менә бөтенез җимакка керүбез телибез бит инде. Анда да ризыклар бар. Кем сусаган кешене ширтә икән, Аллаһ Тәгалә җәннәттәге булган сулар белән ширтер, иншалла, напитоклар белән. Амин. Аллаһ та шулай итсен, иншалла. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, кем уразаны ачтырта ди, индеме? Ураза тотучыларның савабын үзенә ала ди, һәм беркем дә кимеми ди. 30 кеше ураза тотты икән, аларның авызын ачтыра икән, 30 кешенең уразасы менә шушы ифтар кылдыртучыга савабы языла икән. Һәм беркемне дә кимеми икән. Менә бу ифтар кылганда без сөенеп, теге шатланып йөрергә тиеш. Әлхәмдүлилләһ. Кешеләр килә, кешеләр авыз ача, без аны шатланып ашатырга тиеш. Теге шатланырга кирәк изгелек эшләгәндә, әлхәмдүлилләһ. Бу бик зур шатлык. Андары җәмгыятьнең нинди файдасы бар? Татулыгы арта, мусламаннар монда җыелып, бер-берсен кардашлыгы арта, бер-берсен ярдәм итә башлыйлар. Менә шуның өчен бит инде ул монда ифтар кылабыз ни өчен? Чтоб кешеләр монда килеп вагазны ишетсеннәр. Менә шундый теге сүз йөри инде. Күптәннән йөри инде ул теге мәчеткә ашарга гына бару дип. Бу сүз дөрес түгел инде бу, конечно. Бу шайтан вәсвәсәсе белән бу эшләнә, конечно, бу мондай нәрсә. Без монда мәчеткә җыелабыз, ифтар кылдыртабыз ни өчен? Менә дәресләр алсын өчен инде. Бу зур әйбер бу. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям мәчеткә килеп дәрес ала икән, аңар хаҗ савабы була ди беренчедән. Андары 1000 рәкъат нафил намаздан да савабы күбрәк ди. Андары кеше монда вагаз ишетеп китә. Гыйлем ала. Кеше дини гыйлемсез. Гыйлем юк. Ул намаз укымый, ураза да тотмый, ураза тотса да дөрес ураза тотмаска может. Намаз укыса да дөрес намаз укымаска может. Монда без гыйлем алабыз. Әлхәмдүлилләһ.
Аллаһ Тәгалә турында гыйлем алабыз. Шуның белән кешенең бәхете дә арта, шуның белән кешенең савабы да арта иншаллах. Аннары сәламәтлеккә нинди файда бар? Идрис, изәнгә утыр. Изәнгә утыр, Идрис. Ул утырсын. Була. Bir makinanın udayan da bir teslimi çağır etti. Аннары сәламәтлеккә нинди файдасы бар? Без ураза тоткач, безнең инде шәгеләре чистарына, безнең тәнебез чистарына шлаклардан инде. То есть без ашамыйча торып, тән чистарына. То есть безнең битне ашау аркылы күпме начар матдәләр керә. Анда без ураза тотып, безнең тәннән теге шлаклар чыгып китә. Аннары аш казаны төзәлә дип анда галимнәр әйтәр язганнар, алхамдулилlah. Шуның өчен ураза тотуның бик күп файдалары бар. Намаз укуның күп файдалары бар. Намаз укуның кешенең беренчедән гынахлар кичерелә, күңел чистарына. Күңелне чистартмыйча, аны чистарылмый ул. Менә кемдә кем әйтә, минем күңелем былай да чиста, намаз укымасам да. Мәсәлән, без менә шушы бүлмәне чип-чиста итеп калдырабыз икән. Бер ай монда кермибез. Бүлмә чиста каламы? Чиста калмый. Тегендә паровоз була, тегендә паровоз килеп чыга, монда тузан. Шулай күңелдә. Күңелне чистартмасан, аны чистарылмый. Күңелне чистартып була намаз белән, ураза белән, менә бу хаҗ белән, закат, садакалар белән, шу белән ул чистарына иншаллах. Безнең ничәдә намаз? 6-да 2-дә. Дәвам итәбез. Аллаһ каршында намазның сыйфаты хушук халәте белән укуга карап бәяләнә. Хушуксыз укылган намаз җансыз тән кебек дигән. Шушы халәт белән укылган намаз гына кешене бу дөньяда да һәм ахиратта да бәхет итә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әгъуду биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Кад афлахал муъминун аллазина хум фи салатихим хашиун." Намазларында хушуклыкны саклаучы мөэминнәр чыннан да уңышка иреште ди. Мөэминун сүрәсе 1-2 аятлар. Гарап телендә хушук сүзе тынычлану, түбәнчелек күрсәтү, буйсыну дип мәгънәне аңлата. Намазга баскач без тыныч хәлгә басарга тиешбез. Түбәнчелек күрсәтү Аллаһ каршында. Мәсәлән, без патша каршында нинди халәттә басар идек? Президент каршында. Бу Аллаһ каршында без басабыз. Ул патшаларның патшасы. Аны сизәргә кирәк. Без Аллаһ каршында бастык дип. Менә бу хушу халәте дип атала. Андары буйсыну халәте. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә Куръанда хушук сүзен кулланып шулай ди: "Ва хушагатил асвату лир-рахмани фала тасмагу илля хамса." Тоха сүрәсе 108 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: Кыямәт көнендә тавышлар Рахимне Аллаһ каршында тынычландылар. Тып-тын калдылар. Һәм син пышылдаудан башка бер нәрсә дә ишетмисең ди. Туха сүрәсе 108 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә. Кыямәт көнендә без Аллаһ каршында басабыз. Янда бер кемдә дә бернинди тавыш ишетелмәс. Кычкыру да булмас. Монда Аллаһ Тәгалә әйтә, пышылдаудан башка бер нәрсә дә ишетелмәс ди. Чөнки без патша каршында басачакбыз, Аллаһ каршында. Иманда да без Аллаһ каршында баскач сизергә кирәк, тошты без Аллаһ каршына бастык бит, намаз укыганда. Намазда хушук булу ул Аллаһның бийеклеген курку сәбәпле, йөрәкнең түбәнчелекле булуын да аныта. Хушук ул Аллаһның бийеклегеннән курку сәбәпле, йөрәкнең түбәнчелекле булуын аныта. Аллаһ каршында без йөрәгебез түбәнчелек халәтә булырга тиеш. Аның әсәре агъзаларында да күренергә тиеш. Әгәр намаз укыганда йөрәктә хушуклык булса, кеше ягына каранмый. То есть намазга бастык, булай теләсә куя каранмый дигән. Аллаһ каршына басып тора. Сәҗдә урынына гына карый дигән. Дөнья эшләре турында уйламый. Укый торган дугаларын, аятларның мәгънәләре турында гына фикерлей. Моны фикерләр өчен кирәк мәгънәсен белергә. Хәзер бит китаплар бар, анда тәрҗемәсен язалар. Шушы тәрҗемәсен күбрәк укырга кирәк безгә. Намазда без нәрсә турында укыйбыз?
Namazda укыганда уйлап, фикерләп укыганда кирәк. Теге мәгънәсенә төшенеп инде. Ул шушы халәтендә үзенең Аллаһ каршында мискин, загыйф һәм аңа мохтаҗ зат икәнлеген аңлый. Аль-Хасан аль-Басри әйтә, хушук ул Аллаһка карата йөрәктәге даими курку хисе дигән. Хушук ул Аллаһка карата йөрәктәге даими курку хисе. Ибн Раҗаб аль-Ханбали хушук турында шулай ди. Асалда хушук ул йөрәкнең йомшак, тыныч һәм түбәнчелекле булуы. Әгәр дә йөрәк Аллаһка түбәнчелекле булса, агъзалар да намазда түбәнчелекле була. Әгәр дә кеше намазын хушук белән укымый, яки укыймы, яки юкмы икәнлеген белергә теләсә, үзендә түбәндәге билгеләрне эзләсен дигән. Менә беренчесе. Намазны сәҗдә кылу урынына карап уку. Кием белән уйнамау һәм халәтне боза торган бөтен нәрсәдән саклану. Менә намазга баскач сәҗдә урынына карау. Кием белән уйнамау, теләсә кая карамау дигән инде. Бер вакытта Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу бер кешенең намаз укыганда сакалы белән уйнавын күреп шулай диде. Әгәр дә аның йөрәге хушук хисен сакласа, агъзалары да хушук хисен саклар иде дигән. Байдави тәфсиреннән аңа бу хадис. Yani əgər də onun yürəyi xuşuq hisin saklasa, kişi oynamay, sakalı bilən də, kimi bilən də indi. Yanları Əl-Hasan Əl-Basri aytə, sahabalarının xuşuqluğu yürəklərində buldu digən. Şunun təsirində onlar qaraşlarını osqa yönəltdilər, həm ağzaların artıq əməl quldan saklandılar digən. Yanları namaz oxuğanda yılısı kilo. Əgər də biz telefondan qarasaq, YouTube'qa, Araplarını tığnasaq, nişik taravashni uqiylar. Qoy bir жерdə qaraysan, жылый-жылый uqiylar. Biz обычно жылый biz dünya məşəqqəti boyunca indi. Biri belə qoza erişsə. Onlar namaz uqığanda qiyamət günü iskə çırıb, mənə şunlarını fikirləb namazını uqiylar ikən. Mənə bir kişi, bir sahaba bulğan şunday sözlər etkən. Min diye Теге часто инде уйлagан, фикерләгән инде бу теге дөнья турында инде. Без бит инде дөнья турында уйлыйбыз күбрәк. Ана сораганнар, син кайда хәзер уй белән дип. Ул әйткән, мин хәзер кыямәт көндә ди, уй белән ди. Мин уйлыйм, ничек сират күперен үтәргә ди. Менә берәр безнең уйлаганыбыз бармы, сират күперен без ничек үтәбез микән? Ул безнең киләчәгебез. Кабердә тормыш бар, ул безнең киләчәк, анда булачак. Кыямәт көне ул безнең киләчәгебез. Чтобы теге дөньяда безгә җиңел булсын өчен, кирәк бу дөньяда Аллаһка гыйбадат кылырга. Намаз укырга, ураза тотарга, хаҗ кылырга, гөнаһлардан сакланырга. Шул вакытта гына безгә Аллаһ Тәгалә теге дөньяда иншалла рәхәтлекне бирәчәк. Берничә минут бар әле, иншалла. Менә әгәр дә без уйлап карасак, без тормышта күпме яшәйбез? Кемдер 50 ел яши, кемдер 80 яшькә хәтле, кемдер 100дән артык бик күп тәякка чыкмый инде. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи минем уммәтем ди 60 белән 70 яшәрде, 70-ын тияганда әскер шихар диде. Ул средний возраст 60 белән 70 инде бүгенге көндә. Но да безгә хәтле дә бит кешеләр яшәйделәр, шулай бит. 1000 еллык яшәделәр кешеләр, 2000 еллык, 3000 еллык яшәде. Алар да безнең кебек яшәделәр. Алар да семья кылдылар инде. Алар да ризык тапканнар, алар да эшне эшләгәннәр. 80 ел кемдер яшәгән, кемдер 60 ел яшәгән, кемдер 100 ел яшәгән. Ну хәзер кайда алар? Кабердә. Ничә ел кабердә? 2000 ел, кемдер 3000 ел, кемдер 5000 ел кабердә. Без дә нәкъ шулай кабердә күбрәк булачакбыз. Шуңар безгә үзебезгә нәтиҗә ясарга кирәк, 2 метр, 1 метрга нәрсә әзерләдек. Кашандыр безгә күчәргә туры киләчәк, шушы прописканы алыштыра туры киләчәк инде. Шушы йорттан кабер йортына инде. Ашта манда безгә рәхәт булсын өчен кирәк бу дөньяда ук изгелекләр эшләп куя калырга. Имнә без хәзер моны эшләйбез инде, намаз укыйбыз, ураза тотабыз, хаҗ кылабыз, ифтарлар үткәрәбез. Анда безгә бик кирәк булачак дигәндә инде. Кабердә дә кыямәт көндә иншалла. Субханакалла бихамдик, ашһаду ва ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Аллаһның рәхмәтләре яусын.